السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ramazan kişilərinin dərslərini davam etəbiz. Biz sizin bilən uzğan vağazımızda Urazanın ən ağır, ən məşəqqətli bolğan türü ol da bulsa til urazası turunda söyləşdik. Həm adam balasına özünün tilin tıyı, aşqazanın, qarının tıyığa qarı küpkə məşəqqətlərək dedik. Şuna görə 15, 16, 17 saat jeykinlərində bigərəkdə aşam işi, işmişi turu bir məşəqqət bulsa, aşul 16-17 saat Allahı Teala razı bulmağan, hayırsız bulğan sözlərdən tilini tıyıb turu, o küpkə ağırraq. Küpkə ağırraq həm Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmnin hadisi bilən tamamladıq. Til urazasın Peyğəmbər sallallahu aleyhi və səlləm aytdı: "Mən kânə yu'minu billahi və bil yevmil âxir felyaqul xayran əv liyasmut." Kimdə kim Allahı Teala'ga inandıyken, həm ahiretke inandıyken, yani benim Allah karşına qaytasım var dip bile inanayken, ol aytayken hayırlı söz aytsın, yok iken dəşməsin. Şuna görə Müslümanның her vakit iki variant var. Birincisi dəşu, dəşəyken hayırlı söz aytsın. İkincisi dəşmi qalı. Şuna görə hay vakit нәрсә дигәннәр, әйтірдәй sözlərin күміш bulsa da, dəşmi qalıuң altın bulur dip әйткәннәр. Şulay bit. Həm anında zor galimlərimiz də әйткән, үз тормышымда әйтми қалған sözlərim үшін үкінгәнім bulmadı, ләкин әйткәннәре үшін шактый үкенергә туры килде ди. Шуңа күрә сүз мәсьәләсе, тил мәсьәләсе ул бик мәшәкатьле, бик авыр мәсьәлә. Аллаһ Тәгалә безгә инде үзе ярдәм итсен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең шундый дугасы бар. Бәлки бу дуганы безнең инде үзебезнең Telegram канал бар. Бәлки шунда җибәрбез. Мин Сәлимҗан хәзрәткә әйтермен иншалла. Бөтен кеше яза алмый чөнки менә бу дугасында Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм шулай дигән: "Аллаһумма инни аъуду бика мин шарри сам'i." Я Аллаһ, сакла мине, мин синең саклавыңны сорыйм нәрсәдән? Минем кылагымның явызлыгыннан, кылагымның начарлыгыннан. Ягъни кеше кылак белән харам әйберләр тыңлап, ул нишләргә мөмкин? Үз өстенә зур гынах алырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм кылагымның зарарыннан сиңа сыйынам, сакла мине дигән. Ва мин шарри басари. Шулай ук сакла мине күземнең начарлыгыннан дигән. Күз бер караганда нинди начарлыгы булырга мөмкин? Менә бүген безнең темабыз күз уразасы, иншалла. Шуңа күрә күздә кешене бик күп гынахка кертергә мөмкин. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлләм сакла мине күземнең начарлыгымнан дигән. Ва мин шарри лисани. Сакла мине телемнең начарлыгыннан. Гайбәт сөйләп, ялганга кирип, буш, мәгънәсез сүзләр булырга мөмкин. Алла сакласын, күфр сүзләр сөйләргә мөмкин кеше. Шуңа күрә сакла мине телемнең явызлыгыннан. Ва мин шарри калби. Ва мин шарри калби. Калбимнең, йөрәгемнең явызлыгыннан. Чөнки центр принятия решений ул кешенең үзәге, кешенең җелеге ул йөрәк. Biz bilirge тиеш тел йөрәк кушканны сөйли. Язык черпалы души дигәннәр урысларда. Күз йөрәгендә нинди шир, күз шуны эзли. Тел, күз бөтенесе буйсына йөрәккә. Шуңа күрә сакла мине йөрәгемнең начарлыгын. Ва мин шарри мании. Шулай ук сакла мине мәниемнең, ягъни җинси агъзамның начарлыгыннан ди, азгынлык, зина кебек гынахлардан сакла мине дигән Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis, bu dua Ebu Davud rivayetinde kile.
Шуңа күрә моны үзебез өчен бу дуганы өйрәнеп, тормышыбызда дугалар кабул булган вакытларда сорап йөрү бик хәерле булыр иншалла. Күчәбез күз уразасына. Безнең инде тел уразасы иде. Тел уразасыннан күчәбез күз уразасына. Гомумән иң беренче уразага кергәнче берничә сүз күзләр турында. Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәте күз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә бик күп аятларда күз турында әйтә. Һәм шул аятларның берсе Бәләд сүрәсе 8-нче аят. Аллаһ нәрсә ди? Әләм наҗ'ал лаху айнайн. Әллә без аңа ди күрү өчен күз бирмәдекме ди. Аллаһ үзенең нигъмәтләрен санаганда, шуны дип, нәрсә ди безгә? Әллә аңа күрү өчен күз бирмәдекме ди. Шуңа күрә күз нигъмәте Аллаһыдан килгән безгә зур бүләк булып тора. Шулай ук күбебез яратып укыган Тәбәрәк сүрәсе. Аллаһ Тәгалә санап китә безгә биргән нигъмәтләрен. Кул хуаллази аншаакум. Аллаһ сезне юктан бар кылды. Ва жа'ала лакумус сам'a. Сезгә ишетү өчен колак бирде. Вал абсар. Күрү өчен күз бирде. Вал афида. Һәм йөрәкләр бирде ди. Кул хуаллази аншаакум ва жа'ала лакумус сам'a вал абсар вал афида. Йөрәк дип кайбер галимнәр тәфсирдә акыл дип әйтәләр. Йөрәк акылны бер кылалар. Һәм Аллаһ Тәгалә ахырдан нәрсә ди? Калилан ма ташкурун ди. И как мало вы меня благодарите. Сез мине бик аз миңа шөкер итәсез ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә биргән бу нигъмәтләрнең хакыйкый бәясен белә. Без белмибез. Безгә ул бушка килгән. Без әнидән туганда ул нигъмәтләр белән килдек. Һәм безгә ай сайын фәлән мең, анда фәлән миллион елга акча түлисе юк. Күзебез күргән өчендә, колагыбыз ишеткән өчендә, телебез сөйләгән өчендә Аллаһ Тәгалә безгә счет җибәрми. Шуңа күрә без аның кадерен белмибез. Аллаһ Тәгалә белә. Шуңа күрә нәрсә ди? Калилан ма ташкурун. Бигрәк аз шөкер итәсез ди. Әгәр дә бәндә Аллаһ биргән шушы күзләрен, хәтта җәмәгать моны да әйтеп китәм инде. Аллаһ Тәгалә Кудси хадистә нәрсә ди? Хабиба ди. Яраткан дустым дип әйтә. Күзләрне. Кемгә Аллаһ тормышында шундый сынау бирә, һәм күзләрен ала, ягъни күзләрен сукрайта. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бәндәмнем ди, яраткан дусларын алдым ди. Хабибатейн. Хабиба дип, хабиб дип гарәп телендә дуска әйтәләр. Хабиб ягъни любимый друг дигән сүз. Хабиба дип кай вакыт гарәпләр хатынына әйтәләр, матур итеп, яратканым дип шулай. Хабиба. Аллаһ Тәгалә бәндәмнең хабибасын алдым ди. Яраткан дусларын алдым ди. Яраткан дус ике күзебез. Ягъни алар безгә бик дус, чөнки алар безнең белән. Шулай бит? Һәм кем ди? Аллаһ Тәгалә кемнең яраткан дусларын алдым ди, һәм ул шушы аерылуга, бу бит инде разлука күзең белән сабыр итсә ди, аңа Аллаһның минем җәннәтем булыр. Менә шуңа күрә хәтта күзләрне хабибатейн дип әйтә. Ягъни яраткан дусларын дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте күз нигъмәте. Әгәр дә кеше Аллаһ биргән шушы күзләрен хәерле, фақат файдалы әйберләрдә сарыф итсә, кулланса, әлбәттә ул күзеннән дөнья һәм ахирәте өчен бик күп файда алыр. Бик күп файда алыр. Чөнки күз кирәк, мәчеткә барам дисәң дә, күз кирәк, кулыңа китап алып, Коръан укыйм дисәң дә, бик күп мәгълүмат, бик күп информация безгә килә күзебез аша. Шуңа күрә ул зур нигъмәт. Ләкин әгәр дә кемдер шушы Аллаһ биргән ике күзен кулланса хәерсез эшләрдә, Аллаһ Тәгалә разый булмаган нәрсәләрне күзләсә, әлбәттә ул күз сәбәпле үз өстенә бик күп гынах җыя. Бик күп гынах җыя. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә, мөэмин ирләргә һәм мөэминә хатыннарга аерып әйтте. Нәрсә диде? Кул лил муъминин, әйт мөэминнәргә ди.
ягудду мин абсарихим ди. Күзләрен төшерсеннәр ди. Күзләрен төшерсеннәр ди. Скажи верующим, пусть они опускают свои взоры. Кашан чит хатын-кызларны күргәч. Төшерсеннәр күзләрен ди. Бу Нур сүрәсе 30-нчы аят һәм кул лил муъминат ягдудна мин абсарихим ди. Һәм муъмина хатыннарга да әйтте, алар да күзләрен төшерсеннәр ди. Ирләргә чит хатыннарны күзләргә ярамаган кебек, хатыннарга да чит ирләрне күзләргә ярамый. Бу Нур сүрәсендә килә. Бүгенге көндә җәмәгать менә бу күз афаты, күз фитнәсе аеруча актуаль булып тора. Ни өчен? Чөнки элгәре заманнарда, алыгыз Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям яшәгән заман. Анда имансызлар да яулыктан йөргән. Хатын-кызлар исламга кадәр алар чәчләрен ачмаган. Гомумән, борынгы заманда хатын-кызның чәчен туздырып урамга чыгуы ул бөтен диндә генә түгел, христианнарда да, яһудларда да, мусульманнарда, хәтта динсезләрдә дә ул не принято булган. Ыштансыз чыккан кебек. Хатын-кыз яулыксыз чыккан, ыштансыз кебек. Пәйгамбәрбез вакытында җахил хатыннар муеннарын ача торган булганнар. Біраз декольтелары ачыла торган булган, менә шулай түшләре. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә айрым Коръәндә нәрсә ди? Капласыннар ди, менә шушы күкрәк өстен ди. Шуңа күрә хатын-кыз ялангыч йөрмәгән бөтенләй. Әмма без хәтта моннан бер 60-70 ел элек, мәсәлән, минем әбиләрдән сораганым бар, менә монда бабайлар бар. Татар халкы 50нче елларга хәтле әле яулыгын салмады дип әйтәләр. Татар авылларында 50нче елларга кадәр әле чәч туздырып йөргән хатынны авылда күргәнебез булмады дип әйтәләр. Дингә көрәш инде 17нче елда анда башланган булса да, әле гырыф гадәт белән, ият белән менә шушы татарның әле бу хатын-кызның яулык ябып урамда йөрүе барган ул. Аннарысын менә бу шәһәргә китеп, анда педагогический университетларда укып, институтларда укып, научный атеизмнар укып, образованный, цивилизованный булып кайткач, хатын-кызлар менә шулар укытучылар ниләр башларын сала башладылар дип берничә кешедән ишеткәнем бар. Шуңа күрә ул һәр вакыт хатын-кыз гаурәтен япкан. Шуңа күрә безнең бабайларга хатын-кыз гаурәтен карау бик авыр булган, ул булмаган. Шулай бит инде. Урамга чыкса, күбесе ябынып йөргән. Телевизор булмаган, интернет булмаган, ялангыч хатын-кызлар белән цветной журналлар булмаган. Шуңа күрә ниндидер ялангыч хатын, ягъни гаурәтле хатын-кызны күрим дисә, ул яки шәһәргә барып киләсе, ул мәшәкать бит инде, нәрсә, лучше барып йөрмәyin анда безнең ирләр. Шуңа күрә мәшәкать булган гаурәтле хатын-кызны табу. Бүгенге көндә күзең ачсаң, уңыңа күз салсаң гаурәт, солыңа күз салсаң гаурәт, бөтен җирдә гаурәт. Хәтта өйгә идән дә чыгасы юк. Телевизорны гына кушалар, интернетны гына кушалар. Шуңа күрә хатын-кызның ялангычлыгы, хатын-кызның гаурәте бүгенге көндә безгә, бүгенге заманда аеруча зур фитнә булып бара. Димәк, бу харамның актуальлыгы тагын да зур. Тагын да зур. Без ягудду мин абсарихим дигән аят, күзләрен төшерсеннәр дигән аят, аның актуальность бүген тагын да зур. Сегодня мы говорим об одном виде поста, который называется пост глаз. Мусульманин, наряду с тем, что его желудок постится, оставляет еду и питье, он должен заставить поститься свой язык. Мы об этом говорили, это самый сложный вид поста. Также очень важный вид поста, когда мусульманин должен заставить. Почему я использую это слово? Потому что нафс не хочет поститься. И так же, как желудок просит свой удел, также язык просит свой удел. И глаза просят свой удел. Поэтому мусульманин, когда постится, должны поститься его глаза. И Аллах Всевышний приказал нам опускать наши взоры. Сура Нур, 30 аят. Скажи верующим мужчинам,
пусть они опустят свои взоры. Даже когда мусульманин увидит на улице чужую женщину, то есть ее гаурат, он должен опустить взор или посмотреть куда-то в сторону. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ан-надрату ляка ва-тханияту алейка». Первый взгляд для тебя. То есть первый раз ты вынужден увидеть женщину. Ты же не можешь слепым ходить или так глаза закрыть. Ты обязательно увидишь. Но как только ты увидишь, ты должен убрать свой взор и не возвращать. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: первый взор для тебя, а второй против тебя. То есть, когда ты убрал взор, нафс, конечно, скажет: ну зачем? Ну зачем, брат, давай дальше. Она же такая красивая, машаллах. Да? И, конечно, я сейчас говорю про нормальных мужчин. Альхамдулилля, у нас в мечети все должны быть нормальными, с нормальной ориентацией, так ведь? Нормальных мужчин нужно, чтобы их тянуло к женщинам. Это нормально. И сейчас еще про красоту женщин скажу несколько слов. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: первый взгляд для тебя, все увидел, все, убери. Убери. Но второй раз, если ты возвращаешь взор, то уже против тебя. То есть начинается записываться грех. Некоторые люди не могут понять, почему мусульманину нельзя взирать на чужих женщин. Во-первых, дорогие братья, это высшая степень нравственности. Вот где, в какой цивилизации, в какой конституции есть до такой степени, наивысшая степень нравственности человека, когда ты не просто не трогаешь чужую, ты даже глаза убираешь от чужой. Ты не то, что чужую женщину не трогаешь, ты даже своим глазам не позволяешь любоваться ее красотой. Ты убираешь. Это же высшая степень нравственности мусульманина. У кого это есть? Когда мы живем в обществе, да, для многих мужчин все женщины халяль. Они так думают. Даже чужие жены для них халяль. Они так думают, что можно ее взять, перебить, там, отбить или еще что-то. Да? А мы, мусульмане, во-первых, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: лучше пусть воткнут в твою голову копье, чем ты дотронешься до чужой женщины. Это что такое? Это же высшая степень нравственности. Она неприступна должна быть. Никто не должен ее трогать, кроме тех, кого Аллах соизволил, кому Аллах соизволил. Поэтому это первое. Второе, даже глаза. Даже глаза. Кто-то может сказать: ладно, руками не трону, но глазами, ну-ка полюбуйся. Нет, нельзя. Вот поэтому это первое, дорогие братья, это высшая степень нравственности в исламе, машаллах. Когда твоя жена идет по улице, и твои братья, они не то что попробовать твою жену, астагфируллах, дотронуться, они даже глаза убирают ради Аллаха, потому что она неприступна. Это красная зона. Это первое. Второе, это справедливость. Это высшая степень справедливости. Вот многие джахили, они не могут понять, почему в исламе нельзя любоваться женской красотой. Объясню. Во-первых, ислам ни в коем случае не отрицает красоту женщины. Где написано, что женщина должна быть безобразной, неухоженной, неряшливой, некрасивой? Нет. Ислам призывает к красоте. И если Аллах дал женщине красоту, ислам ни в коем случае не разрушает эту красоту, не уничтожает ее. Просто Аллах установил определенные правила, чтобы ее красота, она не причиняла вред, не наносила вред себе, другим, обществу. Поэтому ислам просто упорядочивает ее красоту. Это первое. Второе. Вот смотрите. Кровь одного мусульманина, кровь человека, имущество, честь человека неприступна для другого. Так ведь? Вот
у брата есть красивая машина, и она мне нравится. Я не имею права пойти и забрать эту машину. Почему? Потому что это не твое. Какой-то брат после намаза забыл телефон. Машаллах, посмотрел направо, налево, никого нет. Да? Взял айфон себе в карман положил. Нет. Нет. Мусульманин богобоязненный знает, что это не его айфон. Это не его имущество. Поэтому Аллах запретил. Если он тебе нравится, найди хозяина и скажи: брат, мне так твой телефон нравится. А здесь уже есть правила свои халяльные. Ты можешь купить у него, поменяться на что-то, торговля и так далее. Все это есть. Что касается и машины, и дома, и других видов имущества. Но вот смотрите, что ценнее в исламе? Какой-то телефон, который ты каждый год меняешь? Какая-то машина, которая сегодня есть, завтра нет? Или женщина? Конечно, женщина ценнее. И какой бы она ни была красивой, мы не говорим, что она некрасивая. Мы не отрицаем ее красоту, но эта красота не твоя. Это не твоя красота, это не твой айфон, это не твоя машина. Что касается какой-то железяки, мы это понимаем, что воровать нельзя, грабить нельзя. Это все понимают, что это плохо. А что касается женщин, почему другие правила? Почему ее красотой могут любоваться все? Нет, конечно. Поэтому она красива, но она не твоя. Но если ты хочешь, чтобы она была твоей, если она не замужем, иди к валию, поговори с валием, с отцом, скажи: мне вот ваша дочь нравится, познакомься с ней, если он соизволит, да. Если договоритесь, отдашь махр и будешь день и ночь любоваться ее красотой. Это уже халяль. Так ведь? Вот поэтому, дорогие братья, это очень важный момент, это справедливость в исламе. Это справедливость, машаллах. Ты не имеешь права даже любоваться ее красотой, потому что она не твоя. Сделай ее своей, не кахнись. Возьми все ее заботы, все ее потребности на себя. И то там много условий еще есть. Так ведь? То есть ты должен ее обеспечивать, кормить, одевать. Ее все, отец тебе дал, ты полностью ответственный за ее жизнь. Она не обязана работать. Некоторые братья заставляют жен работать. Иди работай. Мы не можем требовать у наших супруг то, чего Аллах не требует от них. Поэтому возьми на себя все ее потребности, тогда все, это твоя красота. Любуйся ею, машаллах. И благодари Аллаха за то, что эта красота твоя. Поэтому, дорогие братья, вот это есть мудрость в религии ислам. Машаллах. Это есть мудрость. И то, что сегодня, к сожалению, творится в обществе, когда имама зовут на никах, перед ним сидит жених, невеста, где-то там бабочка сидит. И, к сожалению, бывает так, что ты обращаешься к отцу: о, вы там такой-то сын такого, передал ли ты, отдаешь ты замуж свою дочь такому-то сыну? Так он уже давно ее взял. Уже год берет ее. Уже год берет. Я прав, нет? Так же нельзя. Почему машину нельзя брать чужую? Почему чужой телефон нельзя брать, а чужую дочь можно? Некоторые братья идут к отцам, это уже про братьев. Я сейчас не про братьев говорю, а сейчас перехожу к братьям. Некоторые братья идут к отцу, говорят: вот мне твоя дочь нравится. Отец говорит: а ты мне не нравишься. Он имеет право, нет, на это? Имеет. Это его дочь. А потом он идет к хазрату и говорит: по ханафитскому масхабу, у нас в ханафитском масхабе, он амин кричит по сунне. Амин он кричит. Но вот что касается никаха без валия, он говорит: в нашем ханафитском масхабе вали не обязателен. Вот понимаете, мы играем. А когда уже приходит разводиться, он 5 талаков дал, уже успел. А сейчас ему надо семью сохранить. Ему говоришь по ханафитскому масхабу, и остальные 3 масхаба говорят: вы не муж и жена. А вот Ибн Таймия, вот он сказал, что в гневе не считается эти мои 5 талаков.
Вот понимаете, вот это же игра с законом Аллаха. Поэтому, дорогие братья, очень важно. Пост глаз, пост зрения. Нужно опускать свои взоры. Особенно вот сейчас, видите, весна, солнце, а многие женщины, они только и ждали этого, так ведь, только и ждали. Поэтому я весной обычно про пост глаз рассказываю. Приехал в одну деревню и рассказал этот вагаз. Потом мы собрались за чаем, а там муазин сидит в мечети. Он уже умер, рахимахуллах, машаллах. Такой хороший бабай был, пусть Аллах ведет его в райские сады, это дуга будет за него. И чай пьем. И что-то начали обсуждать с аксакалами эту тему, что нельзя на чужих женщин смотреть. И я что-то ляпнул, не подумав. Я говорю, ну вот вам-то легко, вам уже за 70, ну нам-то пока тяжело. И он такой, да и нам нелегко, хазрат, и нам нелегко. Ему уже там 80 было. Поэтому последний дуга. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда выходил из дома в мечеть, вот когда выходишь из дома в мечеть, есть дуа при выходе из дома. Бисмилляхи таваккальту аляллах, ля хауля ва ля куввата. Это другой дуа. Но у него специальная была дуа, когда он шел в мечеть. Он читал эту молитву. Это молитва в Сахих Муслим, и он говорил: «О Аллах, Аллахумма дж'альни фи кальби нура». «О Аллах, сделай, дай мне свет, нур, в моем сердце. Освети мое сердце. Освети мой язык. Дай нур, свет моему языку. Освети, дай свет моим ушам и дай свет моим глазам». Потому что ас-саляту нур, намаз это и есть нур, так ведь? Также дай, освети меня сзади, освети меня спереди, освети меня снизу и освети меня сверху. О Аллах, дай мне свет. То есть Аллахумма дж'альни нура. То есть дай мне свет. Вот этот хадис в сборниках имама Муслима. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям просил всегда за каждый орган, чтобы Аллах осветил, дал нур. И эти органы, они все служили только довольству Аллаха Всевышнего и остерегались его запретов. Субханак Аллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла иляха